الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله deb Allah subhanahu wa ta'ala'ni maqtaymiz, zo'rlaymiz, danlaymiz barcha bergan ne'matlari uchun ham eng zo'r ne'mati shu iymon bo'lagi, shu aның qo'shganlarini o'tab, tiyganlardan tiyilib, din qonunlari bilan yasharga аңлау бергәне өчен hamda biz musulmonlar endi bilamiz Alloh subhanahu va taolo shu dunyoda baxt saodatda yashasinlar uchun o'zining kitobini indirdi, Qur'oni Karim. Hamda shu kitobni biz tirishamiz endi o'qirga öyrәнергә, ничек ул иңгән гарәп телендә инде. Әмма bir яктан безнең кимчелек кала, ул булса аның мәгънәләренә төшенү. Күп вакытта мәчет мәдрәсәләрдә укытканда максат итеп куялар Qur'anны гарәпчә дөрес итеп уку гына. Әлхәмдүлилләh инде. Шулай бик яхшы. Әмма бит әле Qur'anны уку гына бер эш, аның бит әле тагын да мөһимрәк, тагын да тиешлерәк, тагын да хакы зуррак булган бурычы бар. Ул да булса мәгънәләренә төшенеп, менә Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә, нәрсәгә чакыра, нәрсәгә өнди, нәрсәдән тыя, нәрсәдән ерак булырга куша. Менә шуларны фикерләп, уйлап, аны тормышка ашыру. Менә монысына без салкын карыйбыз, кызганычка каршы. Менә укыткан вакытта да әзрәк мәгънәләрен сөйли башлыйсың икән, менә бу аят шуңа чакыра, менә Аллаһ Тәгалә шулай ярай инде хәзрәт әйтә инде, укыйк инде, укырга өйрәнергә килдек бит, алар нәрсәгә безгә дип. Менә бу бик зур хата. Димәк, без Qur'anның ни өчен иңгәнен, нәрсәгә иңгәнен без аңламыйбыз дигән сүз. Qur'an бит инде ул укыр өчен генә түгел. Qur'an инде шуның белән яшәр өчен, тормышыбызны үзгәртер өчен яхшы якка шу Qur'an белән фикерләп, уйлап. Менә шул максаттан да инде без Qur'an дәресләре дигән дәресләребезне башларга булдык. Чөнки без менә әкертеңнән җайлап кына булса да хадис дәресләре бара. Пәйгамбер саллаллаһу сөннәте белән, Пәйгамбер саллаллаһу шушы юлы белән таныштыру инде һәм монда бик тә мөһим. Qur'an тәфсирендә башлау. Чөнки менә ким дигәндә кыска сүрәләрнең тәфсирләрен безгә белергә кирәк. Менә без намазда укый торган, яттан белә торган Фатиха сүрәсе, Аят-ул-Курси, Бакара сүрәсенең беренче 5 аяты, соңгы 2 аяты йоклар алдына укыла. Кул Аллаһ фәләхнас, Кафирун, Наср, Кәүсәр сүрәләре бит инде шулай беләбез. Мәгун сүрәләре, Духа сүрәләре һәм башка менә шундый кыска сүрәләрне. Һәм шуңа күрә дә без инде бу дәресләрне башлап җибәрергә булдык. Һәм җайлап кына һәрбер аятны туктап, нинди файдалар чыга, ничек аны тормышта кулланырга, без аларны тырышырбыз шушы дәресләрдә аңлатырга. Бүгенге дәрестә инде без әле бернинди сүрәгә дә кермибез, кыскача гына менә Qur'an турында сөйләп китербез инде. Кая иңгән, ничек иңгән, ничә ел иңгән дигәндәй сүрәләр нинди төркемгә бүленә. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җир шарына пәйгамбәрләр җибәрде. Шул пәйгамбәрләр, расуллар белән инде үзенең китапларын да иңдерде бит инде. Таурат, Инҗил, Забур, Сухуф Ибраһим һәм соңгы китап, бөтен китапларны инде русча әйтсәк инде отменять иткән, татарча әйткәндә инде кире каккан диек инде, Qur'an белән тамамланган. Чөнки менә бөтен ул китапларда булган файда ул Qur'анда бар. Qur'анда бар һәм Qur'анны инде соңгы илаһи муҗизалы китап итеп, соңгы пәйгамбәр белән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям белән иңдереп нокта куелды. Шуңа да без өйрәнергә тиешбез Qur'анны дөрес итеп укырга, фикерләргә һәм аның белән инде яшәргә. Менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга 40 яшь булганда Qur'an иңә башлады. Беренче
сүрә ул Алaq сүрәсе, беренче 5 аяты инде аның Иqra бисми раббикаллази халaq дип сине бар иткән Раббысының сүзе менә укы дип Иqra, укы дигән сүз. Бисми раббикаллази халaq сине бар иткән Раббыңның исеме белән укы дип. Һәм менә аннан соң инде икенче тап күпмедер вакыттан соң Коръән инде тукталды анары. Яңадан Муддассир сүрәсе инде я юхал муддассир кум фаанзир дип тургыз чакыра башлады дип шушы хакыйкый дингә инде. Менә бу Коръән, бу барысы да Аллаһ сүзе, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям аша Җибрил фәрештә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямга укып, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям яттан сахабаларга укып, шулай итеп сакланып килде, җыелды. 23 ел буе Коръән инде, җыелды, тупланды. Менә ул Фатиха сүрәсеннән башлана һәм инде Нас сүрәсе белән тамамлана. Һәм әйткән идек, менә бөтен китапларга без иман китергә тиешбез дип Аллаһ Тәгалә иңдергән Аллаһ китабы икәненә. Һәм әйттек, менә соңгы китап Коръән дидек. Аңарчы булган китаплар, алар кеше тарафыннан инде үзгәртелде. Әмма Коръәнне Аллаһ Тәгалә үзем саклыйм диде. Үзгәртүдән, төрле кимчелек кертүләрдән, кайдыр артыклык берәр хәреф өстәүләрдән. Шуңа күрә Коръәндә бернинди хәреф тә, бернинди хәрәкәдә артык өстәлмәгән һәм кимемәгән дә. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: «Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун». Без дә индердек ди шушы зикерне, шушы Коръәнне. Һәм без аны саклаячакбыз ди. Коръән ул кыямәт көненә хәтлек сакланачак. Һәм Коръән ул динебезнең, ислам диненең төп гыйльми чыганагы. Икенчесе инде без укый торган хадис дәресләре, монысы инде икенче. Бу шулай ук вахи, шулай ук Аллаһ Тәгалә тарафыннан иңдергән вахи, әмма ул Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сүзләре белән инде. Коръән ул тулысынча Аллаһ сүзе, хадисләр инде хөкем Аллаһтан булса да, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям белән әйтелгән сүзләр. Менә бу төп ике чыганак. Менә шушы бездә фәннәр бүленгән бит инде менә. Акыйда фәне бар, шулай бит инде, тәүхид фәне бар, мирас фәне, фикх фәне, мусталахлар, аннан соң инде усул фикхлар, шушындый тарихлар, бөтен шушы фәннәр, бөтенесе дә кайта кая Коръәнгә һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның инде хадис сөннәтенә. Бөтенесе дә шушы аятлардан, хадисләрдән алынып, шушында фәннәр барлыкка килгән. Шуңа да без менә ни өчен шушы ике дәресне алып барабыз. Коръән дәресләре бит инде шушы тәфсир һәм хадис. Кем яхшы итеп Коръәнне аңлый, мәгънәләренә төшенә, тәфсирен белә һәм шулай хадисне, менә бу фәннәрне инде аңларга җиңелрәк булачак. Шуңа да менә безгә ким дигәндә менә киң таралган һәм намазда укыла торган сүрәләрнең тәфсирләрен белү безнең бурычыбыз булып тора. Белү генә түгел, аның белән яшәргә дә кирәк инде. Һәм менә Коръән инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан инде берәр төрле сәбәп белән, мәсәлән, сахабаларның сорауы туды да Аллаһ Тәгалә аят иңдерде, яки берәр вакыйгадан, берәр вакыйга булды да сахабалар ни өчен булган аңлап бетермәсә, шулай Аллаһ Тәгалә иңдерде, яки Аллаһ та үзеннән иңдерде, бернинди сәбәпсез инде берәр хөкемне, берәр гамәлне инде. Һәм менә шушы 23 ел буе шушындый рәвештә безнең Коръән инде. Һәм менә безнең сүрәләр әле икегә бүленә. Мәккә чорында иңгән сүрәләр бар, аятлар бар, Мәдинә чорында иңгән аятлар, сүрәләр. Менә каян, ничек белергә, ни өчен шулай бүленгән? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям 13 ел буе Мәккәдә яшәде. Аннан соң Аллаһ Тәгаләдән әмер килде Мәдинәгә күченергә.
Менә Мәдинәгә күченгәч, яңа чор башланды. Мәдинә чоры. Мединский период диләр, русча әйтсәләр инде. Менә шушы 13 ел Мәккәдә яшәгән чордагы иңгән сүрәләр, аятлар, алар Мәккә аятлары. Мәккәдә иңгән сүрәләр дип йөртелә. Мәккә чорында иңгән. Менә шушы хиҗрәттән соң иңгән сүрәләр, аятлар, ул инде әйтелә Мәдинә чорында иңгән аятлар, сүрәләр инде. Нәрсәсе белән аерыла? Беренчедән, Мәккәдә иңгән сүрәләр, алар кыска аятлы. Кыска ана аятлы. Мәсәлән, узун аятлар бар бит. Алар бөтенесе инде Мәдинә чорында иңгән аятлар. Һәм Мәккәдә иңгән аятлар күбесе басым ясый таухидка, Аллаһның берлегенә, Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәклегенә, Аллаһ Тәгаләгә хакыйкый илаһ икәненә, гомумән акыйда турында, менә бу кыямәт көне ничек башланачак, ничек булачак, нинди вакыйгалар, ягъни иман, менә бу бигрәк тә шушы акыйда, таухид мәсьәләләрендә чагылыш таба. Һәм аның үслубы диек, менә бу методология дигәндә, ул да мөрәҗәгате катырак бара. Мәккәдә иңгән сүрәләрдә каты куркытулар белән инде, катылык белән. Менә Мәдинәдә иңгән аятлар, алар киресенчә аның үслубы, менә шушы методологиясе дигәндә мөрәҗәгате йомшаграк. Һәм Мәдинәдә иңгән аятлар, алар күбесе бәйле гыйбадәт хөкемнәре һәм муамалат белән. Анда гыйбадәт, хаҗ, шушы гомрә, закат, анда никах, талак, сауда, риба, әҗәткә бирү, гаилә, шушындый муамалалар, шушындый гыйбадәтләр белән бәйле. Мәккәдә әйткәнемчә, анда күбрәк акыйда, таухид, Аллаһка ышанулар, кыямәт көне турында. Нәрсәгә соң моны белергә кирәк? Чөнки бик мөһим фәннең, бу усулы тәфсирнең бик мөһим өлеше Мәккә белән Мәдинәне белү, насих белән мансухны белер өчен. Мәсәлән, безнең бар, без аятларны укыйбыз, гыйбадәт кылабыз, әмма гамәл кылмыйбыз. Чөнки аларның хөкеме инде кулланылмый, мансух булган. Чөнки Аллаһ Тәгалә икенче аят белән ул хөкемне алыштырган. Шуларны белер өчен безгә Мәккә, Мәдинәне аера белергә кирәк. Бу инде күбрәк галимнәр өчен инде, без бит инде гади иярүчеләр генә. Әмма барыбер инде тагын да яхшырак аңлар өчен тәфсирләрне, Коръәнне, буларны белү шулай ук комачау итми. Ни өчен соң менә 23 ел иңгән. Кайбер кешедә шундый сорау туырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә бит бер юлы да иңдерә алган. Әмма менә җайлап кешегә аңлау булсын өчен, мәгънәгә төшенергә җиңелрәк булсын өчен, Аллаһ Тәгалә әзәзләп кенә иңдергән. Шулай ук ятлар өчен дә, аны аңлап гамәл кылыр өчен дә әзәзләп килгән мәгълүмат, аны үзләштерү өчен безнең өчен ул җиңелрәк. Һәм бер мәгълүматны инде кичкенә генә үзләштергәч, аның белән яши башлагач, икенче зуррак, икенче стадияга күчәргә кешегә җиңелрәк. Мәсәлән, менә хәмер тыю. Карагыз, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Ничек иңдерә? Башта Аллаһ Тәгалә иңдерә нәрсә дип? Хәмердә, менә бу азатлы уеннарда файда да бар, әмма зыяны күбрәк файдасына караганда ди.
Беренче иңгән аятлар. Харам дими, тыелыгыз да дими, еракта булыгыз дими. Бары тик әйтеп китә бер аятта гына. Файдасы да бар, әмма зыяны күбрәк ди. Кешегә уйлар өчен. Нәрсәдә зыян? Нәрсәгә китереп чыгара хәмер ишү? Икенче аят иңе нәрсә дип? Сездә хәмер эшкән килеш намазга басмагыз ди. Чөнки укыган вакытта нәрсә әйткәнегезне аңламаска мөмкинсез ди. Менә монда хикмәт. Чөнки бит эшкән кеше нәрсә әйткән аңламаска мөмкин, шулай теләсә нәрсә сөйли. Һәм монда улуг гыйбадәткә якын бармагыз ди. Монда да харам дими, монда да тыелыгыз дими. Әмма бары тик намазга басмагыз ди. Кеше бит инде димәк уйлана, каралай. Намаз алар бит инде сахабалар шундый зур гыйбадәтне ничек яраталар, намаз укыйсылары килә, безнең шикелле кирәк дип укымыйлар, ләззәтләнеп тәм табып укый торган булганнар. Көтеп алганнар ул намазны. Без бит инде намаз укыйсы бар инде дип йөрибез. Сахабалар юк, киресенчә шундый нашат белән, шундый энергичный русча әйткәндә тәм табып, рәхәтләнеп, менә иң кадерле нәрсәне сагынып көтәләр бит әле. Берәр яраткан кешене яки берәр бик кирәкле әйбер заказ бирсәң ясарга, яки Озоннан заказ әйтсәң, шулай бит көтәсең бит инде көннәрен санап, бик кирәкле әйбер икән. Намазын ала шундый бик ярату белән көтә торган булганнар. Һәм монда иңе эшсәң намазга басырга ярамый дип. Икенче стадия, икенче дәрәҗә әзерли кешеләрне. Шуннан соң өченче тапкырга инде сахабалар имамнары шуңа нык булгач, тақвалыклары арткач, гыйбадәт кылалар, иман үсә, шулай бит. Нишли? Аллаһ Тәгалә инде аятны, всё, харам. Моңа инде сахабалар әзер иде. Һәм алар Мәдинәгә чыгарып инде бөтен хәмерләрен түктеләр, хәтта елга кебек ага иде ди шушы хәмер Мәдинә буйлап. Карагыз, ничек хикмәт, шулай бит? Җайлап кына иңе. Һәм менә монда да кешегә шушы мәгълүматны, шушы хөкемне кабул итеп алырга җиңел. Әгәр дә инде кисәк кенә бөтен нәрсә иңгән булса, харам, бүтеге ярамый, бу ярамый. Инде нишләгән булырлар, каршылык күрсәтерләр иде. Һәм менә әле менә бу 10 ел буе бит әле Пәйгамбер саллаллаһу намазга да чакырмады. Хәмердән да тыймады, зинадан да тыймады, рибадан да тыймады. Бары тик 10 ел буе чакырды нәрсәгә? Аллаһны бер дип таныгыз. Аңа ышаныгыз. Аны хакыйкый илаһ итеп алыгыз, аннан гына сорагыз, аңа тәвәккәл кылыгыз, күңелегезне Аллаһ белән генә бәйләгез дип. Шуннан соң 10 елдан соң намаз фарыз булды. Мәдинәгә күчкәч кенә ничә 13 елдан соң гына әле калган хөкемнәр фарыз була башлады. Шушы хәмерләрдән, гөнаһлардан тыя башлады. Аңарчы бары тик Аллаһ турында сөйләү. Менә моннан да без үзебезгә шундый зур файда чыгарабыз. Аллаһка чакырганда иң беренче Аллаһ Тәгалә турында сөйләргә кирәк. Тыюдан башларга тиеш түгел. Менә безнең хатабыз, без тыюдан башлыйбыз. Бу ярамый, теге ярамый, моны эшләмә, тегеле әйтмә. Юк, башта Аллаһ Тәгалә турында күбрәк сөйләргә кирәк. Аллаһның нимәтләре, Аллаһ Тәгалә күңелне Аллаһ белән генә бәйләргә, аннан гына сорарга, аны тәвәккәл кылырга, аннан гына өмет итәргә, аннан гына куркырга. Ул гына яклаучы, ул гына саклаучы. Күбрәк Аллаһ Тәгалә турында сөйләп, аңа мәхәббәтне булдырырга кирәк. Аннан соң кеше әҗир булгач кына намаз укырга, роза тотарга. Шуңа күрә менә бу безгә Коръәннең юлын алырга кирәк, кешеләрне дингә чакырганда да. Аннан соң инде шушы Коръән Пәйгамбер саллаллаһу вакытында Коръән әле бездәге шикелле, менә бүгенге шикелле китап кебек язылмаган. Пәйгамбер саллаллаһу вакытында алар бөтенесе яттан укыйлар, чөнки хәтер
көчле иде ул вакытта. Чөнки бөтен нәрсәне язулар, дәфтәрләр, китаплар юк иде бит, бөтен нәрсә яттан иде. Менә Пәйгамбер саллаллаху алейһи үлгәч, Абу Бакр шушы идарә эшенә кергәч инде, күрә, күп кенә Коръәнне яттан белүче сахабалар үлә баралар. Һәм ул беренчедән башлый, Коръәнне җыя башлый. Чөнки ул белә, әгәр дә үлеп бетсәләр, Коръән бит инде җыелмаган килеш югалып бетерергә мөмкин дип. Аннары инде Усман ибн Аффан җыеп туплап бетерә Коръән буларак. Бүгенге көндә күрәбез бит инде. Алар шушы сахабаларның тырышлыгы сәбәпле безгә иреште. Әмма Коръән теге мусхафка дейик шушы, менә ул китап, менә бу Аллаһның сүзләре Коръән дип атала. Әмма үзе менә бу китап Аллаһның сүзе җыелган, мусхаф дип йөртелә, мусхаф. Менә ул язылуы, менә Фатиха сүрәсеннән башлана, менә Бакара, Имран, Ниса һәм менә шушы Кул Алла фәләк наслар белән тамамлана шуны. Бу сахабаларның иҗтиһады белән шушындый рәвештә язылу, ул сахабаларның иҗтиһады. Коръән алай итеп иңмәде. Чөнки әйттек бит дәрес башында. Башта Алaq сүрәсе инде, аннары Муддассир сүрәсе инде дип. Коръән бит алар белән башланмый, шулай бит. Бу инде сахабаларның иҗтиһады, менә шушындый тәртиптә ул язылды. Әмма иңү рәвеше икенче төрле иде. Һәм әйттек менә тәфсир дип. Ни өчен соң Коръәннең мәгънәләрен өйрәнү? Аны тәфсирен белү кирәк. Тәфсир ул Коръәннең мәгънәсен аңлату, тәфсир дип атала. Чөнки менә күп аятларны карасак, мәсәлән Мухаммад сүрәсенең 24-нче аяты: "Афала ятадаббарун ал-Qur'ана ам ала qulubin aqfaluha" ди. Сез дә Коръән аятлары турында уйлап, фикерләп карамыйсызмы әллә ди? Яки сезнең калепләрегездә юзакмы әллә ди? Ягъни Аллаһ Тәгалә монда тәнкыйть белән чыга, кемнәр Коръәннең мәгънәсен төшенергә, аңларга тырышмыйлар. Уйлап карамыйсызмы? Афала ятадаббарун ди. Уйламыйсызмы, фикерләмисезме әллә ди? Һәм Сад сүрәсенең 29-нчы аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай әйтә: "Китабун анзалнаху илейка мубарак." Без ди сиңа мубарак китап индердек, ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә әйтә инде. Ни өчен ди? Сәбәбен әйтә. Ли. Ни өчен сәбәп? Ли. Лиятадаббару аятихи. Аятлары турында уйланыр, фикерләнер өчен ди. Менә бу ли өчен дигән сүз. Ли ятадаббару. Уйланыр өчен, фикерләр өчен. Ва лиятазаккара улул албаб. Ягъни зикр итер өчен, шулай ук вагазланыр өчен, гыйбрәтләнер өчен ди, акыл ияләренә ди. Акыл ияләренә, кемнең инде акылы бар, алар шушы аятларны укып, нишләргә тиешләр? Уйланырга, фикерләргә шушы аят белән. Менә без инде күп дәресләрдә аны сөйләгән дә, әйткән дә бар иде. Там бер кабатлыйм, чөнки кабатлау ул файдага гына. Коръән, менә мин бу дәрестә дә инде әйттем, 3 максат белән инде. Беренчесе, гыйбадат кылыр өчен, Аллаһка якынайыр өчен. Чөнки Коръәнне без намазда да укыйбыз, шулай бит? Намазсыз, Коръәнсез намаз юк. Чөнки Фатиха сүрәсен, башка сүрәләрне Коръәндә укырга, ул намазның Фатиха сүрәсен уку бу әркәне булып тора, шулай бит? Һәм шулай Коръәнне былай гына укысак та бер хәреф өчен мунажир савап языла. Шуңа да менә беренче безнең Коръән аша гыйбадат кылу, савап туплау, Аллаһка якынаю. Менә икенчесе инде фикерләү, уйлану. Менә бу аятлар без санап киткән. Афалам ятадаббару. Уйламыйсызмы, фикерләмисезме?
Коръән белән уйланырга, фикерләнергә, вагазланырга, гыйбрәтләнергә кирәк. Андагы аятьләрне укып, менә шушы уйлану, фикерләнү өчен безгә инде тәфсирен, мәгънәләренә төшенү кирәк. Шуңа да менә без тәфсирләр укырга, яки менә шундый дәресләр тыңларга бурычлыбыз Аллаһның сүзен аңлар өчен. Аллаһ Тәгалә нәрсәгә чакыра, нәрсәдән тыя, нәрсәдән гыйбрәт алырга куша, киләчәктә нәрсә була, бу дөньяда ничек яшәргә кирәк, ничек итеп күңел тынычлыгын табырга, ничек итеп бәхетле гаилә корырга. Чөнки Коръәндә бөтенесе дә бар. Гаилә, бала тәрбиясе дисеңме, кеше белән аралашу дисеңме, бөтен нинди соравың бар, бөтенесен җавап табып була. Һәм өченчесе, Коръән белән нишләргә? Яшәр өчен. Унзила Коръән лиюъмәлә бих. Хасан аль-Бахри әйткән бит. Унзила Коръән лиюъмәлә бих фаттахазу тилавата амалан дип. Коръәнди гамәл кылыр өчен, тормышка ашырыр өчен инде ди. Күрәмне без менә аңласак иде без. Безнең нишәптер бүгенге мәдрәсә мәчетләрдә кеше килә, алар төп максат хәрф өйрәнеп чыгу гына. Мәгънәләрен беләсе дә килми, кызыксынмый да. Әмма ул гына түгел бит, ул гына әле Коръәннең хакын үтәү, аның белән яшәү түгел. Менә бу өч максат бергә җыелганда гына без Коръәннең хакын үтәгән булабыз. Өчесе булганда гына безне Коръән җәннәткә алып барачак. Безнең Коръән бу дөньяда бәрәкәтле, нурлы, хәерле тормышта яшәтәчәк. Менә машина белән мисал китерәсе килә аңлар өчен. Менә машина тора. Күпчәге бар, двигателе бар, һәм бензин. Бензобак, бензин салырга кирәк. Шу бензин киреп, двигатель янып, күпчәкләр инде әйләнсеннәр өчен. Шул атта машина йөри ала. Шулай бит? Шушы өч әйбер кирәк инде. Самый иң теге әйбер дейме инде чагыштырыр өчен. Күпчәк двигатель була икән, әмма бензин булмый икән, машина бармый, тик урында тора. Машина файдасы булмый. Шулай ук бензины полный, тулган двигатель яхшы эшли, күпчәк юк икән, шулай машинадан файда юк, тик тора ул. Күпчәк тә бар, бензин дә бар, двигатель юк икән, шулай ук тик торачак ул. Ягъни менә бу өч мөһим әйбер кирәк машинада йөреп китсен өчен. Двигателе, күпчәге һәм бензины. Менә шул вакытта гына машина белән бер ноктадан икенче ноктага бара аласың, шул вакытта машинаның файдасын күрә аласың. Коръәнне дә укырга да кирәк, гыйбадәт тә кылырга, уйлап фикерләргә дә һәм гамәл кылырга. Шул вакытта Коръән безне җәннәткә кертүгә бер сәбәп булачак. Шул вакытта гына менә бу дөньяда без бәхет, сәгадәттә яши алачакбыз. Шуңа күрә өйрәник, мәгънәләренә төшенергә тырышыйк, бер укырга өйрәнү белән генә шикләнмик. Менә кызганыч, менә күпме әйтәм, кабатлыйм. Уку өйрәнү генә җитми. Тәрҗемәләрен укыйк. Нәрсәгә Аллаһ Тәгалә чакыра, белергә тырышыйк, нәрсәдән тыя. Анда күпме гыйбрәтле кыссалар бар, шуның белән вагазләник. Менә аннары шушы тәфсир кылганда сорау тууырга мөмкин. Ничек менә тәфсир мәгънәләре аңлатыла? Иң беренче Коръәндә Аллаһ Тәгалә бер аятта икән берәр гамәлне, ул икенче җирдә икенче аят белән аңлатырга мөмкин. Мәсәлән, Юнус сүрәсендә Әлә инна әулия Аллаһи ла хауфун алейһим ва ла һум яхзанун ди. Аллаһның дуслары, әулияләре ди, аларга берни курку да, күңел төшенкелеге дә булмаячак ди. Һәм сорау туа, кемнәр соң алар? Аллаһның әулияләре, Аллаһның дуслары. Аллаһ Тәгалә икенче аятта әйтә: "Аллазина аману ва кану яттакун" ди. Кемнәр ди Аллаһның дуслары, әулияләре? Кемгә курку һәм төшенкелек булмаячак ди? Кайсылары иман китерде һәм тақва булды ди. Ягъни кушканнарын үтәде, тыйылганнардан тыйылды. Ягъни гамәл кылды шушы Коръән белән. Менә булар булды ди әулияләр, Аллаһның
дуслары ди. Менә күрәбезме, бер аятта әйтте, икенчесендә аны аңлатты. Һәм икенче баскыч дигәндә ничек Коръәнне тәфсир кылалар, ничек аңлыйлар, ансы Пәйгамбер саллаллаһу алейһи сүзләре аша. Безнең хадис дәресләрендә бит кайбер аятларны да аңлатабыз, шулай бит. Шушы аятларны тагын да ныгытып куябыз, шушы хадис белән. Ягъни аятны тулыландыра Пәйгамбер саллаллаһу алейһи хадисләре. Чөнки бит кайбер җирдә Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз укыгыз, ураза тотыгыз, хаҗ кылыгыз дип, закат бирегез дип. Әмма ни рәвешле шушы гыйбадәтләрне башкарырга? Шулай бит. Нинди әркәннәре бар, нинди ваҗибатлары бар, нинди сөннәтләре бар. Без моның гомуми сыйфаты каян беләбез? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи хадисләре аша. Шуңа күрә хадис, Пәйгамбер саллаллаһу сөннәте ул тулыландыра шушы Коръәнне. Шуңа да менә бик мөһим Пәйгамбернең тормыш юлында өйрәнү, хадисләрне дә өйрәнү, Коръәнне яхшырак аңлар өчен инде. Һәм өченче баскычы ул сахабаларның сүзе. Чөнки сахабалар алар шушы Коръән кая инде, ничек инде, бөтенсен дә белделәр, чөнки алар гел Пәйгамбер саллаллаһу алейһи белән янәшәдә, бергә сәфәргә чыктылар, бергә хаҗ кылдылар, бергә Аллаһ юлында көрәштеләр бит инде. Шуңа күрә алар бөтенсен белделәр. Һәм нәрсә? Алар иң яхшы белүчеләр Коръәнне. Шуңа күрә без аларның сүзенә дә мөрәҗәгать итәргә. Мәшһүр тәфсирләрне алса, Ибн Җабир әт-Табари, Ибн Кәсир, мәсәлән, анда шушы сахабаларның аңлатмалары килә. Бу аят турында кайсы сахаба нинди фикер әйткән, нәрсәне аңлата. Дүртенчесе табигиннар сүзе. Алар шулай сахабадан гыйлем алдылар. Бишенчесе инде гарәп теле. Мәсәлән, бер нәрсә аңламыйз икән, без гарәп теленнән шулай карыйбыз, бу сүз нәрсәне аңлата. Менә бу булды кыскача гына инде, бик кыска гына, чөнки менә усулы тәфсир дигәндә, тәфсир нигезе дигән фән, ул бик киң, зур том китаплар язганнар инде. Безгә инде кыскача гына шушы мәгълүмат Коръән турында җитеп тора. Беренче инде баскычта дик, русча әйтсәк, беренче уровеньдә, беренче дәрәҗәдә. Кайбер мөһим мәсьәләләрне без тәфсирдә дә, тәфсир дәресләрендә дә аңлатырбыз. Шуңа күрә менә киләсе дәрестә без танышырбыз Фатиха сүрәсе белән. Аның исемнәре, Фатиха сүрәсенең инде Фатиха сүрәсе белән ничек эш күреп, ничек дәваланып, ничек шифа алырга, аның файдаларын, нәрсәгә ул Коръәннең манасы дип аталган инде. Һәм башка аятларына керешербез. Аллаһ субхана ва тааля безгә тәүфик, һидаят бирсен ди, шушы Аллаһ Тәгалә сүзләрен өйрәнергә, аның белән гамәл кылырга, аны дөрес итеп укырга, өйрәнергә. Һәм Айша радиллаһу анһадан да сорагач, әйтергә онытканмын әле. Шул хадисне менә кеше бүгенге көндә бигрәк тә шушы фәннәр, шушы гыйлемгә бик мохтаҗ. Кеше бүгенге көндә менә Коръәнне, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи хадисләрен белмәгәнгә күрә, төрле әйтик этикет дигәндә, төрле анда психология курсларын өйрәнә, ничек белән кеше мөгамәлә кылырга, ничек әмма менә яхшылап Коръәнне, Пәйгамбер сөннәтен өйрәнсә иде, менә бу Коръәндә һәм сөннәттә бөтенесе дә бар. Һәм ул, русча әйтсәк, наилучшим образом, иң хәерле юл белән күрсәтелгән, аңлатылган. Чөнки ул галәмнәрнең Раббысы тарафыннан индерелгән сүзләр. Һәм ул иң яхшы этикет, иң яхшы әдәп, иң яхшы әхлак, иң яхшы муамәләт юллары, ничек кеше белән аралашырга. Һәм ул иң хәерле, уңышка илтә торган юлларның берсе. Чөнки тегесе, менә ул теге фәннәр, мин ул фәннәргә каршы килмим. Бу өйрәнергә кирәк түгел дигән сүз түгел. Әмма аны кеше уйлап чыгарган. Ул каядыр бик дөрес әйтмәскә мөмкин. Каядыр ул бер вакытта гына эшләргә, икенче кеше белән эшләмәскә мөмкин. Әмма менә Аллаһ Тәгаләнең кануннары дигәндә, менә шушы хөкемнәре.
гаиләдә булсынмы, күршедә, дуста, бала тәрбиясендә, ул һәр вакытта да, һәр заманга да туры килә торган һәм бәрәкәтле, хәерле уңышка илтә торган. Шуңа күрә бит Пәйгамбер Айша радиллаһу анха соргач, Пәйгамбер халкы турында. Кана хулукухул Кур'ан, ягъни халкы Кур'ан иде. Ягъни нәрсә дигән сүз? Бөтен гамәле, сүзләре Кур'анга туры килә иде. Әдәптән дә, әхлактан да, кеше белән муамәлә кылганда да, гаиләдә дә. Аллаһ Тәгалә Кур'ан нәрсәне тыйды, ул тыелды, нәрсәгә чакырды, ул аны эшләде. Нәрсәне яратырга кушты, Кур'ан ул аны яратты. Шуңа да менә без бу дөньяда да бәхетле яшисебез килә, ахирәттә дә бит инде җәннәткә керәсебез килә. Менә шушы ике дөньяны да тигез бер якка да зыян китермичә, бу кешеләр белән дә, гаиләдә дә, күршеләр, дуслар, кәсепне дә зыян салмыйча, яхшын алып барасыбыз килә икән, безгә менә бу Аллаһның сүзен өйрәнү, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре белән моны тулыландыру, ул безгә лазим, ягъни бурыч, тиешле булып тора. Шуңа да менә безгә Аллаһ та тәүфыйк бирсен шушы сүзләрне өйрәнергә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре белән шушы гыйлемнәрне тагын да тулыландырырга һәм ике дөнья бәхетенә дә ирешергә Аллаһ Тәгалә безгә менә сабырлык, тәүфыйк бирсен, тәфсир кылырга, бу еш укыла торган сүрәләрнең, аннан халык арасында таралган зур сүрәләргә дә күчербез, башта кыскаларын инде өйрәнеп чыккач, һәм Аллаһ Тәгаләдән шушы хәерле эшне тамамлап чыгарга Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, аңлау бирсен, төшенү бирсен, һәм менә һичшиксез иң авыры аның белән яшәргә, гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.